Тинчурин театрының 3-нче бүлмәсендә эт яши башлаган. Бу көннәрдә әзерләнүче яңа спектакль беренче чиратта исеме белән җәлеп итә. Дөрестән дә театрда эт асрый башлаганнармы? Генераль репетицияне хәбәрчебез Ләйсән Вафина карады. Тормышлары асты өскә килгән, әмма алар һәр кычкырышудан тәм таба. Идә күрсәтә алмаган хисләрне сәхнәдә чыгарып була ди артистлар. Күптән роль чыгарганым булмады. Мин бәйдән өзелгән эт кебек рәхәтләнеп, эшкә сусап, менә шулай итеп ябырылдым эшкә. Савыт сабагына түгел, сәхнәдәге аш бүлмәсендә һәр нәрсә нечкәлекләренә кадәр уйланылган. Бу артистларга образга кереп китү уңайлырак булсын өчен и киемнәреннән уйныйлар. Ирек Хафизов, мәсәлән, сәхнәгә беренче тапкыр халат киеп чыгам ди. Шәхсән үзем курырак кеше, чөнки дип белмим инде, менә эш малай үстергәнгәдерме, мине өйдә 40 кеше дип кай вакытта әйтмиләрдән, но мин курырак өйдә. Бу төп үземнең героема килсәм, бәлки миндә мәхәббәт өчен нәрсәләрдер эшләр идем. Бу минем героем үзенең мәхәббәте өчен шушы адымнарга бара. Рөстәм Мингалим бу пьесасын 1980 елларда Мәскәүдә иҗат иткән, җыр кебек яңгырый торган гаҗәеп драма килеп чыккан. Режиссер Резда Гарипова исә аны моңсу комедия дип сәхнәгә куя. Спектакльнең төрле күренешләрендә вальс бийләр, әмма бер генә бию дә кабатланмый. Артистларның күңел халәтен шушы уенда чагылдырырга ярдәм итә. 3-нче бүлмәдә яшәүче этне кызганыча каршы тамашачы күрә алмаячак, бары тик өргәнен генә ишетеп була. Спектакльнең исеме буенча төп герой эт булса да, вакыйгалар үзәгендә эт тормышына әйләнгән гаилә. Төп геройларны бәхетле киләчәк көтәме? 10 декабрь премьера көнендә билгеле булачак. Ләйсән Вафина, Лилия Миндубаева, Яңа гасыр каналы.